кунаклар келеп, яңа ел килебезге. Әнә күпме кунак килгән, әйләнә тирәбезгә. Йолдызлар төшеп кушылган, чыршыдагы утларга, Кыш бабай белән кар кызы килгән безне кутларга. Кыш бабай килгәч булачак, кутлаулар да бүләктә. Яңа елда шыңга ашар безнең барлык теләктә. Яңа елның бәхетле ел буласын без беләбез. Шуңа күрә бергәләшеп, яңа елга керәбез.